Bu Avrupa bilen 2 yıl kelmedik indi. Şul kadar mani tüzümsüz bekettik. Üyden çıkıp olmay, kişi körüp olmay, dostlarını körüp olmay, kimde de körüp olmay. Mani kilde küpme dostlar kelgene küpme dostlar mani körüstek Allah bilen. At duşımı. Birsek dünyaya çıkabız, dünya köremiz. Atı yabılgan namuritliklarımız kiygen. Şundan da xalq yıl sayın әлеге festivalini kütüp ala. Bu yılgıсын ayıruşa, çünkü pandemiya sebeple ул 2 yıl uzdırılmadı. Яңа ел керү белән безгә нигә бу телефонга халык ышылтырата көндә кайчан соң без сезгә кирәк икән, кайчан соң сезнең спектакльләрегез, мероприятиеләрегез башланыр икән дип. Мәдәният үзәгенең файсына килеп керүгә тамашачы үзен чын мәгънәсендә театр дөньясына килеп кергәндәй хис итә. Бер почмакта узган елларда уйналган спектакльләрдә кулланылган декорацияләрдән, артистларның киемнәреннән һәм һәр төрле хуҗалык реквизитларыннан торган интерактив күргәзмә эшләп тора. Biz монда күрсәтәсебез килде үзебезнең татар кызларының уңган булган шигүләр белән инде матур итеп иләрне җыештырып торганнар. Ир егетләребез кул сталары белән инде шкафлар ясаганнар. Үзәкнең икенче катында тормышның бер мизгеле дигән фотокүргәзмә дә эшли. Әлеге фотоларда 7 ел дәвамында бу фестивальдә катнашкан коллективлар куйган спектакльләрдән күренешләр сурәтләнгән. Аларны караганда үзешчәннәрнең шул чаклыда табигый килештереп уйнауны, аларның сәхнәдәге халәтенә хәйран каласың. Грим бүлмәләрендә исә кызу эш кайный. Кемдер күлмәк, ыштан үтүкли, кемдер грим сала, кем әйтмешли малайдан бабайга әйләнә. Зөлфия Хамидуллинаның бүген беренче кат сәхнәгә чыгуы. Менә бу беренче ролем. Дәрес долкынланы зур, но шулай да үземдә үзем ышануым тагы да зуррак. Кыймагы ташыды бу кой, эй, хәйрәнән булды. Быелгы фестивальне дә ачу хокукы шәһәрнең Киндиевка мәдәният сарае каршында эшләүче Нур театрына бирелгән. Шунсын да әйтергә кирәк, 2 ел элек фестивальдә катнашып әлеге үзешчән театр халык коллективы дигән исемгә дә лаек булды. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Җәмилә Мифтахова кыска гына вакыт аралыгында менә дигән бердәм коллектив туплый алган. Күп тапкыр уйнарга туры килгәндә авылларда шәһәрнең үзендә генә 3-4 тапкыр күрсәттек тамашачыларга, бик җылы кабул иттеләр. Кайттым әле туган якларыма. Заккамы? Бөтенләйгә. Татар мәдәният үзәгендә узучы фестиваль барышын күзәтергә, якташларының сәхнәдәге осталыкларын карарга тамашачы да зал тутырып килгән. Әйбәт уйныйлар. Алар кебек казаннар булдыра алмый. Бик яхшы уйныйлар, бик ошады. Рәхмәт үзләренә, алдагы көннәрендә дә шулай. Сойсен, саулык белән, шатлык белән спектакльләр куеп яшәргә насип булсын үзләренә. Быел Тарханов фестиваленә Ульян өлкәсеннән, Татарстан белән Чуашстаннан 7 халык театры катнашачак. Аның ябылу тантанасы 27 март халыкара театр көнендә булачак. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.